Форматында менә заманыбызга туры килә дип саныйм. Заманында 2004 елда минем беренче китабым чыккач, Марсель Абыйгалиев шул уңайдан язган язмасында да бу фикерне әйткән иде. Менә шул чорда ук җәмәгать безнең инде менә шундый кесә китаплары вакытына чорына килеп җиттек бугай дигән фикерне җиткергән иде. Еллар үтә торган саен замана бу сүзләрнең хаклыгын күрсәтте, исбатлады. Чөнки без хәзер ничектер киеренке, бер төрле тиз агышлы заманда яшибез. Һәм кешенең күңеленә, җалына ял җитми торган заманда яшибез. Һәм кеше шуңа күрә шигърияткә, иҗатка, матурлыкка күңеле белән тартыла торган, шул җанына җитмәгән ялны, матурлыкны шуннан эзли торган чорда яшибез дип уйлыйм мин. Һәм менә шушындый форматтагы кесә китаплары форматындагы кичкенә җыентыклар, алар паспорт калынлыгындагы шулай бит мәктүш кесәдә йөри торган гына. Менә андый җыентыклар заманга, бүгенге чорыбызга бик туры килә дип уйлыйм. Бәрәкәтле җыентыклар булсын, бәрәкәтле башлангыч булсын, иң мөһиме укучылары булсын. Һәм нәрсә әйтәсем килә, Татарстан китап нәшриятына, аның хезмәткәрләренә мин бик рәхмәтле. Беренчедән, китап чыгу ул һәр каләм әһеле өчен бик олы куаныч. Икенчедән, алар миңа соңгы елларда иң шәп комплимент ясадылар. Мин аеруча сөендем шушы яшьләр исәбенә, яшь шагыйрьләр исәбенә керүемне кабат ишетеп тә. Ансы өчен дә аерым рәхмәт. Һәм нәрсә әйтәсем килә. Бу китаплар кеше үзе белән ала торган. Әйтик, нәни генә көндәлек сумкасына салып чыгып китә торган. Менә мин үзем дә шулай, сез дә шулайдыр. Каяда булса чыгып китәсе булсам, минем сумкамда һәр вакыт китап иде. Һәм мин китап шкафымны ачам да, иң беренче итеп әлбәттә кечкенә җыйнак китапларга үреләм. Сез дә, без дә шулайдыр. Юлда булсак та, сәяхәттә булсак та, китап юлдаш булсын иде, шигърият юлдаш булсын иде. Гомумән, халкыбызга элеккедән килгән гадәт буенча китап һәм шигърият мәңгелек юлдаш булсын иде.